Әйе, біз бүгін бірге, Аллаға шүкір. Шуңа күрә дә рухлары белән безнең арада булган кебек, күңелләребезгә мәңгегә кіріп қалған ике шәхесебезне искә алып үтик әле. Берсе аның халкыбызның горурлыгы һәм мәңгелек йөрәк ярасы Сөембикә ханбикәбез. Икенчесе атаклы мөгаллимә һәм хатын-кызлардан беренче һәм бердәнбер казыя Мөхлисә бабай. Сөембикәбезнең тууына быел 500 ел, Мөхлисә ханымга 150 ел. Икесенең дә тормышлары фаҗигале төстә өзелгән, урыннары җәннәттә булсын. Бүген безнең татар хатын-кызларының икенче съезды. Беренче съезд 1917 елның 24 апрелендә Казанның Новый клуб бинасында озак еллар ул травматология институты булып торды. Яхшы өметләр белән шушы бинада башлап җибәргән иде. Съезд кинәт кенә, хәзерлексез генә үткәрелмәде. Ничә гасырлар буенча хукуксызлыктан изелсәләр дә, искиткеч тырышлыклары белән гыйлем-мәгърифәткә ия булган затлы зыялы хатын-кызларыбыз күп иде шөгыр. Үз телләрендә югары уку йортлары булмаса да, рус кызлары өчен ачылган барлык тел уку йортларына кирип укый алды кызларыбыз. Алар өчен Европаның Женева, Мюнхен һәм Париждагы Сорбонна университетларының ишекләре ачык булды. Шунысы куанычлы, алар арасында кызларыбыз бай кызлар гына түгел иде. Игелекле кешеләребез кызларга ярдәм итеп торды. Рәхмәт. Һәрберсен санап итеп булмый. Байларыбызга рәхмәт, тик байлар гына булмаган очраклар да бар. Күрнекле әдибибез Гафур Кылахмәтовның сеңлесе Суфия Кылахмәтова Петербургның югары педагогик курсларында укыр өчен акчасы булмаган вакытта аңа улуг әдибибез Фатих Әмирхан һәм шагыйрыбыз, күңел мактанышыбыз Габдулла Тукай ярдәм иткән. Уйлап кына карагыз Абу Хәлим. Илдә калган кызлар өчен үз хәләл акчаларына мәктәпләр ачкан Суфия Жантурина, Мәргүбә Рәмиева, Хадиша Әхмәрова, Махру Галиеваларны һәм кызында татарның ир балалары эчендә булмаган вакытта кызларыбыз өчен 1916 елда Казанда гимназия ачкан Фатиха Айтваларны рәхмәт хисләре белән искә алам. 1914 елда Троицкида Гайния Яушева мөгаллимәләр хәзерли торган Дарул Мөгаллимәт югары уку йорты ачты. Татар мәгарифенә хөкүмәт тарафыннан бер генә тиен дә акча бирелмәде ул чакта. 19 яшьлек Чистай кызы Фатима Фәридә Нәүрүзова татар кызлары мәктәбен Омскига барып ача алды. Шулай, мәгарифкә хөрмәт бердән татарның канында булса, икенчедән кыллыктан кытылу юлы итеп тә аңлаудан килгәндер бу хәл. Менә шундый шәхесләребезнең эшләре съездны оештырырга җирлек булды. Этәргеч биргән сәбәпләрнең берсе Беренче бөтен дөнья сугышы. Нәтиҗәдә патша хөкүмәте бәреп төшерелеп, вакытлы хөкүмәт урнашу һәм аның шушы хөкүмәтнең беренче декретларыннан берсе хатыннарга, рус хатыннарына учредительное собраниега катнашу өчен ирләр белән бер тигез хокук бирү иде. Бу хәбәр ишетелү белән, ягъни 5 мартта ук Мәскәүдә яшәүче татар хатыннары җыелыш уздырдылар һәм Дәүләт Думасында Дәүләт Думасының мөселманнар фракциясенә мөрәҗәгать белән чыктылар. Мөрәҗәгатьтә мондый сүзләр бар иде. Мәскәү хатын-кызлары яңа хөкүмәтне тәбрик итәләр һәм бу хөкүмәт татар хатын-кызларының ничә гасырлар буе тапталып килгән хокукларын торгызыр дип өметләнәләр. Афу итегез. Мөрәҗәгать тиз арада матбугатта басылып чыга һәм бөтен татар хатын-кызлары дөньясын кузгата. Татарлар яшәгән барлык шәһәрләрдә диярлек, алай гына түгел, зур авылларыбызда да шушы хатын-кызларның җыелышлары уза башлый. Һәрберсендә бердән-бер карар кабул ителә. Тиз арада татар хатын-кызларының гомуми съездлары үткәрелсен һәм бу съездның урыны Казан шәһәрендә булсын. 19 мартта Казанда үткәрелгән җыелыш съездны үткәрүгә турыдан-туры хәзерлек дияргә була. Чөнки бу җыелышта шушы съездны үткәрелү өчен хатын-кызлар арасында игъана җыела. Кайбер хатын-кызларыбыз 1000 сум игъана җыйдылар дип яза Якуб Хәлили. Уйлап кына карагыз, 1917 елда 1000 сум ул 1000 сум булган аныкмый. Съездны үткәрү өчен вакытлы мәркәз бюро һәм аның рәисәсе итеп хатын-кызлар арасында хатын-кызларны яклап көрәшкә күтәрелгән Хадичә Ямашева Канашева күрсәтелә. Башка шәһәрләргә 60 чакыру җибәрелсә дә, съездны ачкан вакытта делегатлар арасында уже 90 хатын-кыз үзен вәкиле итеп күрсәтүләрен сорый. Булар өстәвенә, дөньяда мондый хәлдән, мондый ишеткәне күргәне булмаган күрә, 300-дән артык Казан ханымы ахырга килделәр дә, ахырга кадәр ихлас белән тыңлап утырдылар дип яза Якуб Хәлили. Съездны мәркәз бюро рәисе Хадичә Канашева ача.
Келген вәкилләрне тәбрик итеп ул, әлегә кадәр безгә хөкүмәт зулымнар, хокуксызларыбыз хакында сөйләшергә рөхсәт итмәгән иде. Хәзер иске идара бетте, революция безгә хөррият алып бирде. Мәркәз бюро исеменнән шатлыгымны сезгә белдерәм һәм сигезне чын күңелнән тәбриклим. Докладларны карау өчен 5 кешедән комиссия төзелә. 8-ны яңа төзелгән Мөселман комитеты рәисе Фуат Туктаров, Мөселман хәрби комитеты рәисе Ильяс Алтин, укытучылар исеменнән Газиз Губайдуллин, Ташкент хатын-кызларыннан Сәгадәт Еникеева, Польша татарлары исеменнән Мәрьям Киринская тәбриклиләр. Гаяз Исхакыйның тәбрик сүзләре калкышлап каршы алына. Татар кызларының мәгърифәт өлкәсендәге мәшһүр кызларыннан Зөһрә Аксурина, Гаспралы һәм Фатима Фәридә Наурызоваларны зал аягүрә торып искә ала. 25 апрельдә 8 докладларны тыңлап карарлар кабул итә. Ул карарлар түбәндәгечә: ир белән хатын-кыз бер тигез танылсын, хатын-кызларга иҗтимагый сәяси эшләрдә катнашырга хукук бирелде, димәк, сайлауларда да катнаша алалар, күп хатынлылык рөхсәт ителмәсен, 8 яшы тулган һәр балага уку мәҗбүри булсын һәм кызлар өчен урта һәм югары мәктәпләр ачылсын, хатыннарга йөзләрен ачып йөрү тыелмасын, уку яшына җитмәгән балалар өчен бакчалар һәм тәрбия йортлары ачылсын. Шәһәрләрдә һәм авылларда аналарны саклау, охрана материнства җәмгыятьләре ачылсын. Карарлар бер тавыштан кабул ителә. Шунда ук Мәскәү шәһәрендә 1 майда ачылачак бөтен Россия мөселманнары съездына кую өчен тәкъдим ителә. Киләчәктә барлык җәмгыятьләрне берләштерү өчен Мәркәз бюро сайлана, җитәкчелеккә Сәлимә Якупова кандидатурасы күрсәтелә. Хәдиша Янашева бу вакытта Казан шәһәр думасына депутат булып сайлана. Сәлимә Якупова Бакуда яшәгән татар мулласы Хәйрул Ислам аганың кызы булып, ул Бакудагы миллионер акчасына, Тагиев акчасына Петербургта югары педагогик курста битергән кыз бу. Съезд тәмамлагач хатын-кызлар фотога төшкәннәр. Ул фото сакланган, сез аларны карыйсыз хәзер. Кич белән сәяхәт труппасы башкаруында Гаяз Исхакыйның алдым битем әсәрен караганнар. Әйтеп үтим, хатын-кызларның, татар хатын-кызларның съездлар уздыруда тәҗрибәле булмаса да тәҗрибәләр. Съезд үзенең уңышлы рәвештә эшен төгәлли. Съезд татар галәмендә шатлык һәм өмет тудырды дип яза Якуб Хәлили. Хатын-кызларның киләчәк көрәшләрдә дә төп көч булачагы 1 бөтен Россия мөселманнары корылтаенда да раслана. Әсәдуллаев йортында үткәрелгән бу корылтайда 900 делегатның 112-се татар хатын-кызлары була. Съезд үтү белән карарларны тормышка ашыру буенча эшкә дә керешелә. Сәламәтлек саклау хакында шәһәрләрдә һәм авылларда лекциялар укыла башлый. Бу лекциялар бушлай. Барлык чараларда бушлай. Яшьләрне югары укыйкларына хәзерләү өчен курслар ачыла. Оренбургтагы Табиба Разия Кытлярованың эшләре газетларда гел макталып килә. Мугаллимәләр хәзерләү һәм булганнарның белемнәрен күтәрү курслары ачыла. Булар Казанда Әминә Галиева, Тәтештә Мәхрүм Музаффария, Чистайда Мәрьям Мөштәри һәм Мәрвәрит Туктарвалар, Оренбург янында Кабан авылында Бакбустан Мөэминова һәм Фатих Кәримиләр. Хатын-кызларны яңа һөнәрләргә өйрәтү өчен бакчачылык, умартачылык курсларда уңышлы эшләп китә. Ятим балалар һәм ярдәмче картлар өчен тәрбия йортлары булдыру чаралары һәм аерым мохтаҗ гаиләләргә акчалата ярдәм итү гадәте дәвам итә. Сугыштан гарипләнеп кайткан һәм Казанда 14 елда мөселман солдатлар өчен махсус оештырган лазарет та игътибардан читтә калмаган. Шул вакытта чыккан матбугат бу чараларны яктыртып барган. Не кызганыч, татарның тамырына балта чапкан Октябрь революциясе, аңа ялганып килгән гражданнар сугышы һәм илдә совет власты урнашу халкыбызның өметләрен кисте. Культ елларында съездда катнашкан Сәлимә Якупова, Илһамия Туктарова, Багыстан Мөэминова, Абруй Сәйфилләр 20 ел буенча лагерьләрдә тимгерделәр. Мөхлисә бабай, Мәрьям Музаффаровалар атып үтерелде. Хәдичә ханым 10 ел Коми лагерендә тилмергәннән соң мәңгелек сөргенгә дип җибәрелгән Красноярск районындагы Абан районының Стәрлетамак авылында үлеп калды. Хатима Камалова, Рауза Солтангалиевалар гражданнар сугышында һәлак булдылар. Фәхрилбана Сөләймания, Фатиха Аитова, Зәйнәп Хәсәни, Зөһрә Салихова һәм башкалар яраткан эшләреннән читләштерелделәр. Йөрәкне әрнеткәне шул. Заманында үзебезнең һәм тугандаш Казак, Кыргыз, Үзбәк, Азәрбайҗан халыкларының мәгърифәтен, аның үстерүгә бөтен көчләрен салган мәгърифәтчеләр, безнең ирләрне дә кушып әйтәм.
тұрмышлары тик мұндай язмышқа душар болды екен. Не хәзірді хаман талана екен біздің мәғариф, не хаман башқа милләтләр ішінде юғалып баралар екен біздің балалар. Бүгінгі күнде халқымыздың ана тілінен мәжбүри айырылуы, татарларға хас болмаған ішішілік фажиғасы һәм қатнаш никахлар арту, барысы да халқымыз үстіне шыққан теңдәші болмаған афат еш. Әмма үмітні үзмегәлі, халқымызны яшатыр, дүнияға теңі болмаған ғұрыф-ғадәтләрімізді, юғары әхлағымызны тұрғызыр үшін бірдәм тұтынырға керектір. Біздің халқымыз дәулетлі халық, шушы биікліктен шығып планларымызны түзейік. Милләтіміздің тұрмышына бір кімді бейтарап болмасын. Тарихымызға көз салайық. Россия деген ватанымызда угилер хәлінде қысылып яшасақ та, өз биіклігін юғалтмаған халқым. Бигерәк тә хатын-кызлар дияр идем. Сугыш елларына искә төшерик. Ирләр белән бергә турыдан-туры сугыш хәрәкәтләрендә катнашкан кызларыбыз хакында да, тылдагы батырлыклар хакында да үзебезнең әдәбиятта азмы-күпме язылып килә. Әмма окоп казырга йөргәннәр арасында күпчелек татар хатын-кызлары. Ачлыктан интегеп, Мари Астрның Саслангер урманында урман кисүчеләр татар хатын-кызлары. Владимир өлкәсеннән алып Нижний Тагилга кадәр торф чыгаручы кызларыбыз татар хатын-кызлары. Сталинград янында сугышчыларның кирләнгән, канга баткан киемнәрен юу, ямау, үтүкләү эшендә 1942 елда гына да Татарстаннан 84 мең хатын-кыз катнашкан. Бу чиракта да аларның күбесе татар хатыннары булганына иманым камил. Тик ни кызганыч, бары берсигенә хакында да бер нинди хикаядә язылмаган. Мөселман киносын ел сайын карарга барабыз. Бу мөселман киносы төшерүчеләр бу хәлгә дә шушылай битараф калырлар микәнни киләчәктә дә. Бүген дә милләтебезнең киләчәге өчен янып йөреп, киеп, кулыннан, кешеннән килгәнчә эшләүче ханымнарыбызны аз түгел. Залда утыручы ханымнарыбыз барысы да хөрмәткә лаеклы милләтебезнең асыл балалардыр дип беләм. Әмма тагын бер ничә сүз әйтәсем килә. Димәк без карагыз әле шушы матур залга. Димәк без әле югалмаганбыз. Югалмыйбыз икән әле. Аллага шөкер, 18нче гасырда яшәгән француз мәгърифәтчесе, хукук белгече, фәлсәфәче Монтескье Шарль Луи татарларга югары бәя биреп, бу халык галәмнең чын падишаһы дигән. Бит дөньяның кендәге хатын-кызлар дибез. Biz хатын-кызлар, әйдәгез бергәләп милләтебезне сакларга, аның элекке матурлыгын, батырлыгын кайтару өчен көрәшик. Балаларыбызны татарча тәрбиялик, аларга ана теленең кадерен аңлатыйк, бары ана телебездә генә сөйләшик. Шәһәрләрдә һәм һәр районнарда бер генә булса да татар гимназиялары ачу өчен көрәшик. Йөрәкне авырткан тагы бер мәсьәлә. Композитор Сара Садыйковабыз ничә еллар буенча үзенең һәйкәлен тиешле урынга куюларын көтеп ята. Шәһәрбездә хатын-кызларга куелган бер генә һәйкәл дә юк. Халкыбыз арасында эшчелек дигән зәхмәтне бетерү өчен бердәм тотыныйк. Ялгыз калган илкеннәребез бүген дә ярдәмгә мохтаҗ. Онытмыйк. Балаларыбызны кече яшьтән эшкә өйрәтик. Иләнгән ир балаларыбызның кайберләренең хатыннары зарлана, диванны күбрәк яраталар дип. Рәхәт күп булмый, аларга да берәр чарасын бергәләп күрик. Балаларыбызны кече яшьтән югары әхлак кагыйдәләре белән таныштырырга онытмыйк. Үзебезгә дә ул кагыйдәләрне искә төшереп тору зыян итмәс. Күтәрик бергәләп татар милләтен. Сездән соң ничек тырышкан булсалар, без дә шулай тырышыйк. Чыгышымны Сөембикә ханбикәбезне искә алудан башлаган идем. Инде сүземне тәмамлап һәм форсаттан файдаланып тагын бер теләгемне белдерәсем килә. Милләтебезнең атаклы сынчысы Камил Муллашев Сөембикә ханбикәбезнең дөньяда күрелмәгән матур һәйкәлен күптән эшләгән дигән яхшы хәбәр ишеттем. Әйдәгез, сезнең резолюциясенә бердәм булып, Сөембикәбез һәйкәл рәвешендә генә булса да, Казаныбызның үзе яшәгән туфрагында басып торсын дигән таләбебезне кертик. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.